Рамазан айының соңғы 10 күніне кірдік. Халық күн сайын ифтар мәжлисләренә йөри. Иң зур мәжлисләрне ярдәм мәчете үткәрә. Тулырак мәгълүмат ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифәбездә. Сүзне коллегам Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәләму алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Бүген чыгарылышыбыз тулысынча ярдәм мәчете эшчәнлегенә багышлана. Быел ярдәм фонды ачылганга 15 ел. Күрмәүчеләр белән эшләүче тернәкләндерү үзәге булган ярдәм мәчете 2013 елның 19 июлендә ачылды. Тик ярдәмгә кадәр бу үзәк 6 ел буена Казанның Левченко бистәсендәге Сөләйман мәчетендә эшләде. Сөләйман мәчетенең имамы хәзер ярдәм мәчете имамы Илдар хәзрәт Баязитов. Ярдәм дигән нәрсә ул һәр вакытта татарларда бар иде. Шуңа күрә без ул ярдәм кулын сузмасалар бер-берсенә кеше ул яшамый бит. Бик авыр чаклар була. Кай вакытта бигрәк тә авыр чаклар булганда кимдер ярдәм кулын сузса, ул матди яктан гына түгел, мотор сүз белән дә башка төрле нәрсәләр белән дә ярдәм күрсәтсәләр, ул теге кешегә дә күңелле, ярдәм иткән кешегә дә күңелле була. Россиядә якын чит илләрдә тиңе булмаган ярдәм тернәкләндерү үзәге бер бөтен комплексны тәшкил итә. Аның гыйбадәт кылу залы булган мәчете, читтән килеп укучылар өчен тулай торагы, ашханәсе, компьютер класслары, китапханәсе, мини-типографиясе бар. Биредә физик һәм рухи тернәкләнүгә мохтаҗ кешеләр Braille системасында укырга һәм язарга, төрле һөнәрләргә, җирле шартларны исәпкә алып йөрергә өйрәнә ала. Халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге карамагындагы ярдәм фонды даими рәвештә сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен Рамазанның 1-нче көненнән башлап махсус курслар үткәрә. Бүген Рамазан айының 21-нче көне ярдәм мәчетендә 21 көн буена ифтар мәҗлесләре үткәрелә. Гадәттәгечә ифтарга ярдәм фонды, ярдәм һәм Сөләйман мәчетләре җәмәгате, физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр, күп балалы аналар һәм ялгыз пенсионерлар чакырыла. Ярдәм фонды чатырында уздырылган күмәк ифтарларның берсендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Фондның эшенә югары бәя бирде. Волонтерлар ярдәме белән ланчбоксларда Рөстәм Нургалиевич исеменнән 1000 порция кайнар ризык таратылды. Шул ук күләмдә ифтар мәҗлесеннән башка да волонтерлар мохтаҗларга кайнар ризык өләшә. У нас ифтар. Для нас очень хорошо, удобно. Вы нам помогаете. Вообще еда очень вкусная. Меня зовут Иса, я из Чада. И нет слов, как вам благодарить. Джазакумуллах хайр. Ярдәм мәчетендә авыз ачып утырдык, Алланың биргәненә шөкер. Шушында ашауга пешерүчеләргә, шушыларны оештыручыларга мең рәхмәтләр булсын. Барыбыздан да Biz рәхмәт ярдәм мәчетенә ифтарга килдек. Бик матур булды, бик матур сөйләделәр. Авыз ачтык, намаз укыдык. Әлхәмдүлилләһ, илләргә тынычлык. Һәр барчабызга мөселманнарга барлык туганнарга исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Шулай ук ел сайын журналистлар өчен дә аерым ифтар оештырыла. Быелгы ифтарда Россия Ислам институты белән ярдәм фонды арасында хезмәттәшлек итү килешүенә кул куелды. Югары уку йортының ректоры Рәфик Мөхәммәтшин ярдәм фонды эшчәнлеген Россиядә социаль ислам үрнәге дип атады. Это бренд, это российский бренд, это лицо социального ислама в России, не только в Татарстане. Дөрестән дә ярдәм фонды тарафыннан сәламәтлеге чикле кешеләрне реабилитацияләү, коляскадагы инвалидларга, Даун синдромлы балаларга ярдәм итү курслары, күрмәүче кешеләргә Коръән бүләк итеп, аны бәхетле ит акциясе, тәмәке тарту, наркотиклар куллану, эчкечелек кебек яман гадәтләрдән арына алмаучылар белән эшләү, ятим һәм авыру балалар өчен гаилә учагы һәм башка проектлар гамәлгә куелган. Аллаһы Тәгалә безне кеше итеп яралткан. Кешелеклелек, шәфкатьле, кече күңелле, кайгыртучан, ярдәмчел булу дигән сүз. Барыбыз да кешелекле булыйк дигән теләктә киләсе җомгага кадәр сау булашам. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын, исәнлектә күрешик.